أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد hörmətli mümin müsəlman qardaşlar, elhamdülillah yana mana cuma günündə Allah subhanahu wa ta'ala in kulkan günündə özünün yurtda Beytullahda can şuşa özümüzün istimizdə bolğan farz əməllərimizni ötəv niyyəti bilan yığıldıq. Көңелләребезгә иман нуры салган Allah subhanahu wa ta'alaga şükürlərimiz булса иде. Хәмидләребез булып, шушы үзебезнең биргән язмышыбызга, тормышыбыздан канәгать булып, Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллямга салават шәрифләребезне әйтеп, үзебезнең шушы гыйбадәтләребезне, кылган намазларыбызны Allah subhanahu wa ta'ala кабул әйләсә иде. Ва һәм дә Яраббым кылган хата ва кимчелекләребезне ике җомга арасында булган кимчелекләрне Раббым Allah үз рәхмәте белән гафу әйлә. Менә элхамдүлилләh без шушы мәчетләрдә намаз укыйбыз җәмәгать. Мәчет ул җәмәгать кипеш белән цемент кына түгел. Ул җәмәгать Allah subhanahu wa ta'ala йорты. Иң беренче бина җир йөзендә булган мәчет. Коръәни Кәримдә Allah subhanahu wa ta'ala әйтә Әл-Гимран сүрәсендә: "Инна әүвәлә бәйтин вуди'a лин-наси ләлләзи би-Бәккә." Иң беренче йорт гыйбадәт кылу өчен җир йөзендә куелды диде Мәккә җирлегендә. Ягъни безнең Кабатулла ул җир йөзендә иң беренче гыйбадәтхана. Риваятларга караганда аны яки салган фәрештәләр иң беренче. Әмма бар риваятлар иң беренче аны салган Адам алейхиссалам җәннәттән җиргә кире кайткач, ул җәннәттә күргән була Бәйтул Маъмур. Шундый ук прототип Кабатулланың бар җәннәттә. Хәтта әйтәләр галимнәр, нәкъ Кабатулла өстендә дип. Аның тирәли фәрештәләр таваф кылалар. Алар шуның кадәр күп фәрештәләр. Бер төркем таваф кылганнан соң, анда алар икенче мәртәбә килмиләр. Әмма бер кашан тукталмый таваф. Шушы җәмәгать Бәйтул Маъмурны күреп төшкән Адам алейхиссалам Аллаһтан сорады: "Я Раббым, безгә дә шушындый бер бина салып булмас микән? Шунда гыйбадәт кылып, намазларыбызны укып, таваф кылу өчен" дип. Аллаһ субханаһу ва тааля бирде аңа шушы рөхсәтне һәм Адам алейхиссалам Кабатулланы беренче тиргезде. Җир йөзендә беренче йорт ул гыйбадәтхана булды Каба. Аннан соң инде туфан, аннан соң аны Нух алейхиссалам вакытында су басып иштеләр. Аннан соң Ибрахим алейхиссалам улы Исмәгыйль белән тагын күтәрде. Аннан соң ул җанып ишелеп Курайш кабиләсе тагын күтәрде. Шулай итеп Кабатулла җәмәгать бу көнгә кадәр 12 мәртәбә салынган. 12 мәртәбә Кабатулла үз гомерендә реконструкция үткәрелгән. Һәм ул бүгенге көндә шушындый кыяфәттә җәмәгать әлхәмдүлилләh тора. Шуңа күрә Аллаһ тарафыннан җир йөзендә мәчет салуны Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям дәвам итә. Мәдинә шәһәренә килгәч иң беренче эш мәчет салу. Иң беренче эш мәчет салу. Чөнки мәчет Аллаһ йорты бөтен мөселман тормышы шушы мәчет аркылы үтә башлый. Мәчет эчендә җәмәгать намаз да була. Мәчет эчендә гыйлем алу да була. Мәчет эчендә мәхкәмә дә була. Казый буларак Расулыбыз шул мәчеттә үткәрә үзенең хөкемнәрен. Шуңа күрә мәчет мөселман кешесенең калбендә һәм ул тормышының үзәгендә булган. Аннан соң ислам дине бераз киңәйгәч, Шәм җирләренә, Иракка кергәч, Мисырга, хәтта Андалусиягә, Испаниягә җиткәч, төрле институт
үзенә аерым бина сала башлыйлар. Мәдрәсә аерым чыга. Институт, университет аерым бинага чыга. Мәхкәмә, казият булар икенче бинада. Шулай итеп җәмәгать ислам дине киңәйгәч, ул шушы мәчет эчендәге булган тормышта төрле якта һәм төрле бинага чыга. Әмма асылда мәчет җәмәгать ул бөтен мөселман халкының кешесенең хаҗәтен үтәп килгән йорт була. Шуңа күрә Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям җәмәгать үзенең хадис шәрифендә әйтте: "Ман бана лиллаһи масҗидан бана Аллаһу лаху бәйтан фил җанна." Кем Аллаһ ризалыгы өчен мәчет салса, Аллаһ Тәала ул бәндәгә җәннәттә йорт салыр диде. Ул җәмәгать бер кеше алынып, бер мәчет сал дигән сүз түгел. Үзеңнең хәләл малыңнан ихлас күңелдән бер кирпич кенә куй, бер кирпич. Миллион сум акча биргән кеше белән бер дәрәҗәдә булырга мөмкин. Бер кирпич куй. Шуңа күрә мәчет салу җәмәгать әлхәмдүлилләһ бұрынғы заманнардан булды мөселман халкының күңелендә булган. Шуңа күрә җәмәгать әлхәмдүлилләһ менә безнең җирлегебездә дә, безнең бұрынғы бабайларыбыз да менә без җәмәгать 200-дән артык элек салынган мәчеттә утырабыз. Ничә дистә еллар монда зикр кылынмады. Монда җәмәгать намаз укылмады. Әлхәмдүлилләһ менә хәзер Аллаһ Тәала рәхмәте булды. Шушы мәчетләребез кире халыкка кайта. Киранда төзелеш бара һәм без җәмәгать шушы мәчетләрнең бүгенге көндәге шаһитләре. Һәм бу мәчеттә җәмәгатьбез үзебезнең гамәл вазифаларыбызны үтәүчебез. Шуңа күрә җәмәгать әйтәсебез килә, мәчет белән мөселман кешесенең калбе ташкан булырга тиеш. Аллаһ субхана ва тааля Коръәни Кәримдә әйтә: "Иннама я'муру مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة." Әйткәнемчә, мәчетнең менә кирпечләре бар. Әйткәнемчә, мәчетнең җәмәгать бар, цементлары, ишекләре, тәрәзәләре. Әмма мәчетнең эчке тормышы бар. Ул да булса, мәчетне терелтү. Аллаһ әйтә: "Я'муру" дигән сүз гомер бирәләр тормышка. Ягъни мәчеткә гомер бирүчеләр. Яки ул мөмкин булса ремонтлый үз хәленнән. Мөмкин булса шунда дәрес бирә. Мөмкин булса шунда килеп намазын гына укый. Кем ди мәчетне терелтә үзенең килүе белән, ярдәме белән, 2 рәкъат намазы белән, 1 Коръән укып чыгуы белән. Бу кеше чыннан да ди, Аллаһ әйтә, чыннан да бу кеше ди, Аллаһка ышанган, кыямәт көненә ышанган, чын ихлас күңелдән намаз укып, чын ихлас күңелдән закат бирүче кеше бу ди. Ягъни мәчет белән бәйләнгән кешенең җәмәгать чыннан да иманы нак була икән. Кайвакытта әйтәләр, җәмәгать мәчеткә ник барырга яки башка төрле сәбәпләр табалар, әмма җәмәгать мәчеткә йөргән кеше белән мәчеткә йөрмәгән кешенең галимнәр әйтәләр, хәтта әхлакы да төрле була. Бу җәмәгать тамыр белән әйтәм, бу Аллаһ йорты. Менә без үзебезнең йортыбызны үзебез план корабыз, төзибез проектын, карыйбыз, кая җирне алабыз, кая куябыз, белегез, Аллаһ үз йортын үзе куя. Менә бу йорт Аллаһ йорты. Аллаһ ничек теләгән шулай булган. Ничек кая теләгән шунда куйган. Шуңа күрә җәмәгать менә мәчеткә җиргән кеше җирмәгән кешедән әхлакый як белән дә аерыла башлый. Мәчеткә килеп китү үзе үк әхлакны тәрбияли икән. Килеп кенә кит. Ягъни намаз укы да кит, намаз укы да кит. Шуңа күрә Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям әйткән: "Салатул җамаати туфаддилу салатил фарди ау аль-фарди би 27 дәрәҗә." Җәмәгать белән намазда, җәмәгать белән мәчеттә укыган намаз ди, аерым ялгыз укыганга караганда ди 27 мәртәбә артык. Бер кеше җәмәгать шушы хадисны укып,
гомер буе укый икән 5 вакыт намазны мәчеттә. Бер вакытны акшам намазыннан соң килгән моның кунаклар килеп төшкән өйгә, бу кунаклар белән мәшгуль булып, ястү намазына җәмәгатькә сыңа калганда шауып барса, мәчетне япканнар, җәмәгать ястүне куып кайтып киткән. Бу кайтканда өендә 4 рикагат итеп, ястү намазын укыган 27 мәртәбә. Шуннан арып талып җитеп киткән. Төш күрә икән. Төшендә җәмәгать ат чабыша. Бөтен атлар алда баралар, моның аты артта калган, бу атын кыйный икән, арттан берәү борылган да әйткән, алдан берәү борылып әйткән, атыңны кыйнама инде, син безне башка куып җитә алмассың. Хәтта өйдә 27 мәртәбә укысаң да, мәчеттә җәмәгать белән кулында куып җитә алмыйсың. Шуңа күрә аның икенче якта җәмәгать бер сукыр кеше килә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм янына сукыр кеше килә, әйтә: "Я Расулаллах, мен сукыр, алып йөрергә кешем юк. Өйдә генә укырга миңа рөхсәт бирәле инде", ди. Намазны. Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Ярар", ди, "Өйдә генә укырсың инде", дип. Теге кеше борылып чыгып киткәндә әйтә: "Расулыбыз, син ди азан ишетәсеңме?" ди. "Ишетәм", ди. "Алайса ди мәчеткә барырга кирәк", ди. Азанны ишеттең икән, сукыр булса да барырга кушкан Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Иң хөрмәтле намазлар, диде Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм, мәчеттә укылыр өчен һәм бик авырдыр, ди. Әгәр дә күңелендә аның иманы зәгыйф булса, иртәнге намаз белән ястү намазын мәчеттә укы. Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Лау алимтум ма фихима", эй белсәгез иде, ди, иртәнге намаз белән ястү намазын мәчеттә укуның ди фазиләтен, лаатауһума валау хабва, кулыгыз, аягыз җөрмәсә дә шуышып килер идегез, ди. Шуышып. Люди не знают просто, что Аллах уготовил тем, которые читают намаз утром и вечером в мечети. Бүген җәмәгать күпләрегезнең тәрзә түрендә, ишек түрендә машиналарыбыз бар. Аллах Тәгалә әйтә: "Судный день я спрошу у всех о всех благах, которые я вам дал". Машинаң белән Нижнегородка кадәр барып кайтасыз көнендә. Ни өчен? Дөнья бит. Машинагыз белән көнендә барып кайтасыз Чаллыга, Әлбәткә. Мин белән бер җегетне Мәскәүгә барып кайта көнендә. Итеп китә, төнлә кайтып. Шул машина белән бара алмый иртәнге намазга. Как будто аңа машина биргән только чтобы зарабатывать на жизнь. Ахират. Аллах субхана ва тааля нәрсә дигән? Коръән Кәримдә Карун булган Муса галәйһиссәлам вакытында иң бай кеше. Иң дөньяның иң бай кешесе булган Карун. У него было столько богатства в сундуках. Шул сундукларның ачкычларын, только ключи от богатства Каруна по улице носили 10 человек. Ключи носили 10 человек. Моңа әйткәннәр: "Эй Карун, син дигән моның кадәр масайма инде". Карун әйткән: "Это я все заработал сам. Мин моны эшләдем дигән үзем. Благодаря моим знаниям, мин дигән яхшы белән сәүдәне, мин шуңа күрә байыдым" дигән. Шуңа әйткәннәр: "Ибтаги ма фаддалаллаху ад-дар ал-ахира". Карагыз, аят бар. Моны әйткәннәр Карунга: "Карун, Аллах не просто так дает в жизни богатство дигән. Не только для жизни, не только для детей и внуков. Постарайся теми богатствами, которые ты имеешь в жизни, преуспеть и в судный день".
Бүгінгі дүниядағы байлығың белән ахиреттәге йортыңда кырды. Шуңа күрә җәмәгать, машинабыз бар, намазга йөрү юк. Нижногородка барып кайта ул, мәчеткә юк. Анда таба бармый машинасы. Кесәдә менә кулыгызда телефоннар, за эти телефоны все будут отвечать. Сколько вы оттуда пользу получаете и сколько вреда. Күп манда бестолковый сүз и күп манда толковый әйберләр. Каждый за это ответит. Шуңа күрә җәмәгать, уйламагыз, кыямәт көндә без булар өчен җавап бирмибез дип. Аллаһ субхана ва тааля һәрбер нәрсәне карап тора. Инна һадиһи ал-масаҗид бәйтун ликулли тaqiyyin. Бу йорт диде мәчетләр. Фақат Аллаһтан курккан кешеләрнең генә йорты диде. Шын тақва кешеләр бу мәчеткә йөрер. Әгәр дә күңелдә тақвалыгы югалды икән, мәчет белән эзләр бу кеше диде. Аллаһ белән үзенең мәчетенә китермәс бу кешене диде. Шуңа күрә җәмәгать, алхамдулиллах, шушы мәчетләргә йөрергә Аллаһ субхана насыйп итсен. Казаныбызда җәмәгать инде бөтен мәчетләрне кайтара башладылар. Инде Казанда якынча 80-гә якын мәчет җәмәгать. 80-гә якын мәчет эшли. Бөтен Казанны кушса. Шунда җәмәгать шул мәчетләргә дә эләгә алмыйбыз икән. Аллаһ субхана ва тааля әйтте, Расулыбызның хадисендә килә, кутси хадистә, Аллаһның иң яраткан йорты ди мәчет, яратмаган йорты базар ди. Базарга кирип чыксам ярый. Әйбер кирәк. Әмма кай вакытта мөселманнардан без шуны ишетәбез. Әйдә намаз укып алыйк инде. Бу җәмәгать сүзме? Ни өчен син базарга барырга кирәк? Намаз укып алу. Намазны укырга кирәк. Чөнки Аллаһ каршында иң күркәм гамәл намаз. Бер заманда Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям җәмәгать кергән зиратка, хадис сахих, артыннан бара сахабалар, килгәндә бер кабер янына әйтә икән. Кар Расулуллаһ лиман хадал кабр. Монда кем әйтә дигән? Әйткәннәр бу кабер шул кешенеке дигән. Бу кеше булган икән сәүдәгәр. Рикатани ахабба илейхи min baqiyati dunyakum. Бу кешегә хәзер дигән 2 рәкъат намаз шуның кадәр кирәк дигән бөтен дөнья байлыгына караганда. Он так хочет 2 рәкъат намаз укырга дигән, но не может. Шуңа күрә җәмәгать әдәм баласы кабергә төшкәч, шуның кадәр аңлар икән, вакытымны бушка үткәрдем дип. 2 рәкъат намаз кире кабердән чыгып, 2 генә рәкъат укып кирмәле ихлас күңелдән дип теләр икән, юк. 2 генә рәкъат укып кирмәле. Юк. Безнең җәмәгать мөмкинчелегебез бар бүген көндә, иртәгә ул булмый. Шуның җәмәгать кадерен белгән кеше үзенең иң кадерле бер дөньяда җәмәгать вакыт. Күрәс вакыт ничек тиз үткәнен. Намазсыз да үтә, намаз белән дә үтә. Гынах белән дә үтә, гафләт белән дә үтә, гыйбадат белән дә үтә. Тормышның бер әйтмим кимчелегеме яки өстенлегеме? Тормышта җәмәгать юк, дубль 2. Первый раз не получился, я во второй раз попробую исправить этому булмый. Однажды. Ничек ул була? Шуның өчен җавап бирә. Менә җәмәгать мәчеткә дип җолга чыккан вакытта Расулыбыз дуа кылган булган. Кем мәчеткә дип тәһарәт ала, мәчеткә дип чыгып китә, кире ириенә кайтканчы, әгәр дә дөнья сүзләшмәсә, әгәр дә тәһарәте бозылмаса, иеннән мәчеткә барып, кире кайтканчы, ул намаз укыган кеше булып санала. Гын намазда. Менә киттегез машинада, сез намазда. Килдегез мәчеткә, сез намазда. Утасында мәчеткә, сез намазда. Ия кайтасыз намазда. Дөнья сүзе булмаса, һәм тәһарәт бозылмаса.
Шуңа әйтә Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям, өч төрле кеше минем кунагым ди Аллаһ әйтә. Өч төрле кеше Аллаһ кунагы икән. Кем ди мәчеткә таба килеп, намаз уку өчен кире кайта ди, барып кайтканча кадәр Аллаһ кунагы ди. Мишәсе гости Аллаһ. Шуңа күрә җәмәгать икенчесе хаҗга киткән кеше кире кайтканча кадәр ди Аллаһ кунагы. Авыру кешенең хәлен белергә барган кеше барып кайтканча Аллаһ кунагы ди. Карагыз җәмәгать, авыру кешенең хәлен белү ул җәмәгать хаҗ белән мәчеткә намаз барган белән тиңләгән Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуңа күрә безгә җәмәгать әлхәмдүлилләһ шушы мәчетләребездә намазларыбызны тыргызсак, шушында килгән вакытта җәмәгать әлхәмдүлилләһ киемнәребезне яңайтырып, матур киемнәр, һәрберебездә 2 кием алырга кешебез бар. Эшләгән вакытта да җәмәгать 3 кием салып тиз генә икенче кием киергә була. Чөнки мәчеткә хөрмәт булырга тиеш. Хәтта Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям әшәке кием белән суган ашаган килеш, әгәр дә хатын-кызлар ислемай сипкән булсалар, кире чыгарып, гысыл алдырып китә торган булган. Чөнки валлаһи кайвакытта күрәм җәмәгать футболкалар белән генә керәләр, шортилар белән генә керәләр. Үзенең булачак килененең әтисе, булачак бабасы янына керми алай. Кызын бирмәскә может. Шорты белән керми кыстырырга. Анда полный киенгән. Аның машина җуган, ботинка ялтырый. Килде бабай янына кыстырырга. Алдырып бирми бабай киеменә карап бик каршы алалар. Ә мәчеттә шуңа күрә җәмәгать шушы мәчетләргә хөрмәт булсын. Кием белән һәрберебез гысыл кыйынып, мөмкин булса тәһарәт белән, ислемайлар белән, яхшы киемнәр белән шушы мәчеткә килү җәмәгать һәрберебезгә сунарга. Шуңа күрә һәрберебезгә дә Аллаһ субхана тәгалә шушы ниъмәтләрне насыйп etsin. Инде әйтәсем килә җәмәгать. Менә Коръән-и Кәримдә шундый бер аят бар. Я әйюһәлләзина аману ин тансуруллаһа янсуркум ва юсаббит aqdamakum. Эй иман китергән бәндәләр ди. Аллаһның юлында ярдәм итегез. Аллаһ сезгә ярдәм итер ди. Нинди яхшы юл бар. Если хочешь, чтобы Аллах тебе помог в каких-то проблемах, помоги в его дом что-нибудь сделать. Уйла, менә минем проблемаларым бар. Туктале, Аллах юлында берәр шәп карыйм әле. Ул җәмәгать мәчеткә түгел, факирга ярдәм итүдә, намазын укытуда. Но что может быть лучше того, что если ты что-то сделаешь для дома Аллаха? Нәрсәдер? Шуңа күрә әлхәмдүлилләһ мәчетләребезгә ярдәм итүчеләр дә бар, егетләребез дә бар, менә монда да килделәр. Шушы мәчеткә яңартабыз, менә камерлар җәйдек, һәм башка мәчеткә ярдәм итәбез. Аллаһ субхана тәгалә сезнең ризыкларыгызны киң кылсын. Сезнең мәшәкатьләрегезне Аллаһ тәгалә шишсен. Сезгә нур өстенә нур биреп, гаилә байлыклары, бәхет, сәгадәтләр насыйп әйләсен. Инде соңыннан шушы вәгазьне азагында әйтәсем килә, бер хәдисне Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллямның хәдисе бар. Саб'атун юзиллухумуллаху фи зиллиhi ла зилла илля зиллу. Кыямәт көндә бик кызу булыр ди. Кояш якынайган булыр. Бөтен кеше тир ичендә. Кемдер тире аягыннан, тиргә баткан тизеннән, тиргә батканнан, берәүнең тире менә моннан ди. Чыга да баташа һава алышып битә бу кеше әйтер икән. Җәһәннәмгә булса да кертеп кытка инде мине моннан дип әйтәбез. Шул вакытта булыр икән бер күләгә. Шул күләгәгә бөтен кешенең керәсе килер. Но әйткән Расулыбыз җитерлек кешеләр кергән. Беренчесе ди имамун адилун. Сен җитәкче икән, но если ты был справедлив. Сез әтиләр тоже должны быть справедливы. Әни дә должна быть справедливы. Сен җитәкче икән, гадил бул. Гадил булдың икән, керәсең. Икенчесе вашаббун тарабба фи тарбиятиллаһи тәгалә. Кичкенә чактан ук Аллаһ тәрбиясе белән үскән бала ди, кирер монда. Тырышыгыз балаларыгызны шушы юлда тәрбияләргә. Кичкенәдән. Ишенчесе ди, варажулун калбуху муаллакун бил масаҗид. Әгәр дә ир кешенең калбы ди мәчет белән бәйләнгән булса. Барасы командировкага, килеп китәбез бер шәһәргә, бер авылга. Әгәр дә калбыгыз бәйләнгән икән,
Ең бірінші қарағыз қоя мұнда мәшет бар екен. Қалбы бәйленген екен, гостиница, ресторан, кафе қарағанда ең бірінші мұнда бар екен мәшет намаз оқырға. Міне бұл кішінің на самом деле жүрегі бәйленген мәшет. Қайтты екен намаз оқи. Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям сәфәрден қайтқаш, үйіне кіргенше башта мәшітке кіріп, 2 рекат шикір намаз оқыған. Сәфәрден қайтты екен, башта кірі мәшітке. Үйге қайтқанша. Исенса қайттым дейді. Шоған кірі жамаға, үшіншісі кіміне қалбы бәйленген мәшіт біле. Дөртіншісі варажулун дa'атху имраатун зата мансибин ва жамалин фақала инна хафуллах. Если сені де шибер хатын қыз зина қылырға шақырса, и ты смог сказать: я боюсь Аллаха, деп, мог себя остановить. Как Юсуф алейхиссалям, бұл кіші крышил кулек остановил. Остановил себя. Никто не видит, никто не знает, никогда не узнает. Аллах бар. Кім шуннан тұқты алды дей, кірмінді дей. Бешіншісі жамағат, وَرَجُلَانِ تَحَبَّ فِي اللَّهِ وَاجْتَمَعَ عَلَيْهِ وَتَفَرَّقَ عَلَيْهِ. Екі кіші дей Аллах ризалығын ұсаштылар. Әгер де икісінің бірісі Аллах yoluna шықты екен, ради Аллах айны разошлись. Болды демесе мен башқа бұл. Әйттім, динге кірмедім, намаз оқымайсың, хамашасын, я все с тобой больше не общаюсь. Ради Аллаха, не ради денег. Кірлерді бұларда бұл күшігі күлейді. Шестой. وَرَجُلٌ تَصَدَّقَ بِصَدَقَةٍ فَأَخْفَاهَا. Садақа бергенде яшырып берді дейді. Бір кіші көрмей, көпме берген. Хам жетіншісі وَرَجُلٌ دَعَ اللَّهَ خَالِيًا فَفَاضَتْ عَيْنَاهُ. Ялғыз келіш дұға қылған уақытта көзі яшленсе дейді. Хатты жамағат білгіз, ялғыз уақытта бір өзегіз Аллахқа ялар дұға қылғанда көзігіз яшленсе, бұл көз жаханнамны көрмес дейді. Ялғыз келіш, ихлас көріне. Міне жамағат, шоша жидік шарасында қалыбы мәшет білен бәйленген кішілер бар. Гіл мәшетіне ұйлай, мәшетіне қайғырта, ярдам ете, өзі жүрей, бағыламап келі, дәріске келі, нешік ярдам ете, тұрмышы бара мәшет білен. أقول قولي هذا واستغفر الله